Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Саулыгыңны яшьтән кайгырт. Әлмәттә гаилә сәламәтлеге фестивале узды. Бүген шикәр шире җитди авырларның берсе булып тора. Чираттагы лекциядә белгеч шуның турында сөйләде. Инклюзив иҗат. Калабызда ишетү мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен рәсем остаханәсе узды. На второй, третий рисунок не получится. Я потому что уже давно рисую, поэтому у меня так получилось. Рухи тынычлык спектакле. Үзгә әлмәтлеләр белән Аулак театр мәйданчыгының премьерасы. Такая вообще нежность, такая любовь. И, конечно, мы в такой любви. И сегодня это, конечно, будет на сцене. Үзең турында кайгырту ул заманча медицинага психологик ярдәм һәм иҗади үсеш белән бергә комплекслы караш. Узган елларда Нур психологик ярдәм үзәгендә узган гаилә сәламәтлеге фестиваленең төп фикере шулай яңгырады. Чара кысаларында 100гә якын әлмәтле физик һәм психологик иминлек гармониясе турында белде. Сәламәтлеккә җаваплы мөнәсәбәт турындагы лекция һәм остаханәләрне безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Сүз Алсу Нуриевага. Больших пальцев прорисовываем с вами горизонтальные линии. Катнашчылар ком терапиясендә стресс һәм киеренкелек дәрәҗәсен киметте һәм иҗади фикерләүне үстерде. Процесс белән балалар гына түгел, өлкәннәр дә кызыксынды. Светлана Емельянчева фестивальгә 4 яшьлек кызы белән килә. Ком терапиясын күргәч, үзе дә катнашып карый. Само мероприятие интересное, и я думала, что это очень легко. Оказывается, нет двумя руками особенно рисовать. И вот этими защипами делать маленькие, вот даже точки. Не всегда получается. Правая рука хорошо работает, левая нет, оказывается. Мандаллар уру, экибаны ясау хатын-кызлар сәламәтлеге һәм дзен. Катнашчыларга остаханәләр арасында сайлау мөмкинлеге бар иде. Алар эчке баланс булдыруның төрле практикалары белән танышты. Экспертлар бүгенге дөньяда хатын-кызга ничек итеп табигать белән аваздашлыкта яшәргә, дөрес тукланырга, күпме йокларга һәм тәүлек дәвамында эшләрне ничек дөрес бүләргә икән сөйләде. Шулай ук акупунктураның организмга йогынтысы турында белделәр һәм үзләрендә кулланып та карадылар. Ресурсная женщина, она оздоравливать будет. Ресурска бай хатын-кыз ул әйләнә тирәсендә сәламәтләндерергә сәләтле. Мисал өчен, алма тулы кәрҗинне күз алдына китерегез. Әгәр бер алма бозыла башласа, ул калган алмаларга да йогынты ясаячак. Безнең яндагы алмалар ул безнең якыннарыбыз, балалар, әти-әни, гаиләбез, туганнарыбыз. Шуңа күрә хатын-кыз үзе турында кайгыртып яшәсә, калганнарның сәламәтлеге дә яхшы булачак. Наша семья, ближайшее окружение. Поэтому, когда женщина здорова, естественно, все вокруг будет здорово. Шакырылган экспертлар төрле темаларга лекция уздырды. Бүген бер генә кеше дә шикәр шире аңа янамый дип әйтә алмыйм. Шикәр дигәч татлы һәм баллы әйберләр күз алдына килсә дә, авыруга карата моны һич кенә дә әйтеп булмый. Бүген шикәр шире җитди авырларның берсе булып тора. Чираттагы лекциядә белгеч шуның турында сөйләде. Белгеч нинди беренче билгеләргә игътибар итәргә кирәклеген аңлатты. Катнашчылар шулай ук диагностиканың заманча методлары турында белде. Профилактика өчен кыйммәтле белемнәр алды. Главная задача пациента сахар. Шикәр диабетын кисәтү өчен иң мөһиме актив яшәү рәвеше алып бару. Дөрес туклану, алкоголь кулланмау, йөрәк-кан тамырлары күрсәткечләрен, шул исәптән холестеринны контрольдә тоту. Булар безнең барлык традицион кагыйдәләр. Все наши традиционные истины. Фестиваль кысаларында катнашчылар җирле һөнәрчеләр һәм аларның эшләре белән дә танышты. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә инвалидлар декадасы кысаларында ишетү мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен рәсем остаханәсе узды. Катнашучылар космос темасын сайлап иҗат дөньясына чумды. Чараның ничек узуын Алия Муратова күреп кайтты. На мастер-классе именно в этом заведении. Остаханәдә катнашучылар төрле кылкаләм, буяулар, ялтыравыклар кулланып, галәм сүрәтләре тудыра. Аны Лениногорскидан килгән рәссам каллиграф Регина Ишбулатова алып бара. Махсус методика һәр катнашучыга иҗади процесска чумарга һәм рәсем сәнгате техникасының нигезләрен аңларга мөмкинлек бирә.
Ижат барышында башкаларга ярдәм кулы сузарга да өлгергән актив катнашучыларның берсе Геннадий Яшин. Ул чарага тормыш иптәше Анастасия белән килгән. Мастер-класс позволяет развивать у всех. Остахана барсына да рәсем ясау, космос турында фикер йөртү сәләтен үстерергә мөмкинлек бирә. Бик кызык. Вакыт узу белән алар яхшырак рәсем ясарга өйрәнә ала. Бу беренче тәҗрибә. Ләкин икенче һәм өченче тапкырга алар инде яхшырак рәсем ясаячак. Мин инде күптән рәсем ясыйм. Шуңа күрә минем тиз килеп чыкты. Не очень опытный, но второй, третий рисунок у них получится. Я потому что уже давно рисую, поэтому у меня так получилось. Геннадий Владимирович өчен рәсем күп еллык мавыгу. Ул бүгенге чараның да аңа рухи көч бирүен ассызлыклый. Ә менә Илмира ханым өчен бу беренче иҗади тәҗрибә. Күптән кызыккан булса да, мондый дәресләрдә быел гына катнаша алган. Я всегда хожу в магазины и вижу... Мин һәрвакыт кибетләргә йөрим һәм төрле буяулар, кылкаләмнәр күргәч, гел рәсем ясап карыйсы килә иде. Ләкин я вакыт юк, я булдыра алмыйм дип уйлый идем. Менә бу мөмкинлек барлыкка килде һәм беренче тапкыр рәсем ясап карадым. Миңа барысы да ошады. Шундый рәхәт, тынычландым. Мондый мөмкинлек өчен бик зур рәхмәт. Я, говорит, прям успокоилась, такое вдохновение, умиротворение. Ну, говорит, в кайф, короче, ей все это. Спасибо огромное за такую возможность. Остахана Әлмәтнең беренче номерлы сәнгать мәктәбендә узды һәм мәктәп җитәкчелеге мондый проектларны кирәкле дип саный. Алар әйтүенчә, мондый аудитория белән эшләү өчен белгечләр булмаса да, ярдәм итү зур әһәмияткә ия. Я надеюсь, что такие проекты не остановятся на этом, будут продолжаться, тем более... Мин мондый проектлар дәвамлы булыр дип өметләнәм. Кешеләргә иҗади сәләтләрен үстерергә ярдәм итәргә кирәк. Аларның ишетә торган кешеләр белән компаниядә тормышка ашыра алмаган ихтыяҗлары бар. Без дә остаханалар уздырабыз, әмма бездә андый кешеләр белән эшли алырлык белгеч юк. Без моны оештыручы кешеләр булуга һәм бина белән булса да ярдәм итә алуыбызга бик шат. А мы можем присоединиться и помочь с помещением, предоставить все, что от нас зависит, как бы мы можем предоставить и помочь в проведении таких мероприятий. Катнашучылар әзер рәсемнәрен өйләренә алып кайтып китте. Эшләр кипкән арада оештыручылар җылы чәй табыны әзерләгән иде. Алия Муратова, Энҗе Хәсәншина, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Аулак театр мәйданчыгы чираттагы премьерасын тәкъдим итте. Бу юлы сәхнәдә үзгә әлмәтлеләр. Алар куйган тамаша Сираен француз теленнән югары дәрәҗәдәге рухи тынычлык мәгънәсендә тәрҗемә ителә. Проект инклюзион театраль мәктәбенең 3 еллык эше нәтиҗәсе. Спектакльнең исеме французчадан уайымсызлык, тыныч халәт мәгънәсендә тәрҗемә ителә. Сәхнәдәге егет-кызлар бу халәтне сүзсез генә үзләре башкарган эштән тулысынча канәгатьлек алып, үз хәрәкәтләре һәм карашлары белән тамашачыга җиткерә. Мне сегодня очень трепетно и волнительно, потому что... Мин бүген нык дулкынланам, чөнки сәхнәдәге хезмәт балалар белән 3 ел интенсив эшләү нәтиҗәсе. Спектакльне карагач, эшеңдә зур мәхәббәт тоясың. Бу катнашучылардан безгә күчкән наз. Такая доброта, такая вообще нежность, такая любовь. И, конечно, вот мы вот в такой любви, и сегодня это, конечно, будет на сцене. Сираен спектаклен 4 ай әзерлиләр. Бу арада педагоглар һәм менталь үзенчәлекләре булган артистлар алдында торган төп бурыч гәүдә тавыш һәм тирәлеккә игътибар, дөньяны аңлау коралына әверелдерә торган форма табу. Театр – это инструмент развития. Вот мы этим занимаемся. Театр ул үсеш коралы. Шуңа күрә башында ниндидер идеяләр һәм сәнгать күзаллаулары булса да, ул когнитив үсеш, интеллектуаль үсеш бурычларыннан алда тора алмый. Шуңа күрә без башта база белән шөгыльләндек. Ә ул база безгә бу спектакльне бирде. Асылда спектакль тулысынча егет-кызларныкы, ул аларның авторлыгы. Безгә бу да мөһим иде. Подсобрали, все, спектакль готов. Он целиком принадлежит ребятам, он их авторство. Нам это тоже было важно. Сәхнәдә 11 егет һәм кыз, алар төрле яшьтә, характерларда бер-беренә охшамаган, әмма барысында бер нәрсә берләштерә. Алар актив иҗат итәргә ярата. Әлбәттә, бу беренче чиратта аларга ошаган һәм үсәргә мөмкинлек биргән ата-аналарның тырышлыгы. Григорий Рязановның әнисе Елена сүзләренчә, спектакльне булдыру өстендә эшләгән интенсив эш улының чираттагы зур җиңүенә тиң.
Во-первых, у него появилась мотивация к самореализации. Беренчедән, улымның үзен тормышка ашыруга мотивациясе барлыкка килде. Үзе теләп нидер эшли башлады, вак мозаика төзи, укырга өйрәнергә теләге барлыкка килде. Мәктәптә ул аны булдыра алмаган иде, әмма хәзер инде ижекләп диярлек укый. И сейчас уже он не мог это сделать в школе, и сейчас он уже практически читает по слогам. И это все прямо прорывом у нас случилось. Настолько было мощное воздействие. Бик нак ушады, матур. Даже не ожидала, что будет такая реакция от зрителя. Очень эмоционально, очень интересно, красиво и душевно сыграли дети. Поставили очень крутую сцену, поставили хороший спектакль, который очень много обещает детям в будущем. Я желаю нам бесконечной любви, и пусть у нас всегда будет хорошо. Ура! Спектакльдән соң Аулак театры җанатарлары һәм катнашучылары мәйданчыкның туган көнен билгеләп үтте. Быел Аулакка 3 яшь тулды. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.